Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында кыскача. Су объектларында рейдлар дәвам итә, хокук бузулар кайда ешрак теркәлә һәм законсыз балык тоту өчен нәрсә яный. Берәүләре ял итә, икенчеләре эшли. Җәйге каникуллар вакытында балалар кайда ял итә һәм эшли ала. 20 җинаять эше һәм 77 административ беркетмә 25 апрельдән 5 июньгә кадәр су объектларында нәкъ менә шул кадәр хокук бузулар ачыкланган. Алар кайда ешрак теркәлә һәм законсыз балык тоту өчен нәрсә яный? Сорауларга җавап алдагы материалда. Улдык шешу операциясы 25 апрельдән 5 июньгә кадәр барды. Төп хокук бузулар Спас, Баулы, Мамады, Шалькиев, Стукай, Аксубай, Яшел-Үзән, Түбән-Кама, Тәтеш, Кукмара, Чистай, Минзәлә, Әгерҗи районнарында теркәлгән. Алар арасында кыслаларны законсыз тоту очраклары да бар. Сотрудники Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД по Республике Татарстан выявили факт незаконного вылова биоресурсов в Менделинском районе Республики Татарстан. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками Управления экономической безопасности и противодействия коррупции МВД по Республике Татарстан в одном из сел Менделинского района на реке Ик выявлен факт незаконного вылова раков с использованием моторной лодки и раколовок. Алдагы чаралар барышында законсыз рәвештә 12 меңнән артык кысла тоткан 2 ир-ат тоткарланган. В настоящее время фигуранты находятся под подпиской о невыезде. Органами дознания ОМВД России по Менделинскому району возбуждено уголовное дело по части 3 статьи 256 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это незаконная добыча, вылов водных биологических ресурсов. Әлеге мәддә санкцияләре белән каралган максималь җәза 5 елга кадәр иректән мәхрүм итү. Лилия Гатина, яңалыклар. Сезон башыннан Яршалыда талпаннар тешләүнең 319 очрагы теркәлгән. Бу хакта Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Төбәк буенча талпан тешләгәннән соң медицина ярдәме сорап 3 меңнән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Шуларның 700дән артыгы бәлик булмаган балалар. Иң күп мөрәҗәгатьләр Казанда теркәлгән 986 очрак, Чаллы 2нче урында, Түбән-Кама районында 196 кеше, Дүртлекне Алабуга районы йомгаклый, анда шундый 114 очрак. Хәзерге вакытта республикада талпан берлиозының 3 очрагы ачыкланган, тагын 2се читтән кертелгән дип танылды. В идеале это обратиться в медицинскую организацию, потому что там его правильно снимут. И дальше по возможности клеща нужно отнести на исследование. Если вдруг будет обнаружено в клеще возбудитель вирусного энцефалита, то обязательно нужно ввести иммуноглобулин для того, чтобы не заболеть клещевым энцефалитом. Парк зоналарын, скверларны һәм масса күләм ял итү урыннарын талпаннарга каршы эшкәртү дәвам итә. Сауыктыру лагерьләре территорияләренә аерым игътибар бирелә. Бүгенге планлаштырылган эшләрнең 99,6% төгәлләнгән. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатаклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Уңышлар барсы да яхшы булачак. Бүген 9нчы сыйныфны тәмамлаучылар шундый сүзләр ишетте. Алар үзләренең рус теле буенча белемнәрен тикшерделәр. Укучыларның чираттагы имтиханы узды. Аңа 3 сәгатьтән артык вакыт бирелде. Балалар сынауларга ничек әзерләнгән, имтихан кабул итү пунктына нинди кәеф белән килделәр? Бу хакта хезмәттәшем сөйләячәк. Имтихан кабул итү пунктына төрле мәгариф учреждениеләреннән укучылар килә, ә балаларга ярдәм итү төркеме аларның укытучылары алар бүген озатып йөрүчеләр ролендә башкара. Переживание, конечно, было, но я считаю, что наши ребята ко всему готовы. Они готовились в течение всей учебы в школе. Очень волнуюсь, потому что за своих детей, с которыми почти 5 лет я была вместе. И сейчас очень важно для меня, чтобы они все сдали хорошо экзамен и получили аттестаты. 9нчы сыйныфны тәмамлаучылар да дулкынландылар. Аларның сүзләренә караганда рус теле иң катлаулы предметларның берсе. Ләкин укытучылар аларны яхшы әзерләгәннәр. Шуңа күрә балалар сынауны уңышлы үтәрбез дип өметләнәләр. Мы хорошо готовились.
надеемся, что все хорошо сдадим, но даже если не сдадим, то на этом жизнь не заканчивается, мы идем дальше. Мин бик бурчылам, ләкин минем барысы да әйбәт була, мин экзаменын яхшы язам. Настроение позитивное, готовились очень серьезно. Учителя у нас хорошо подготавливали, получается. Да и вообще горю желанием сдать на отлично. Укучыларга имтиханнарны тыныч тапшыру өчен шартлар тудырга тырыштылар. Мәсәлән, укучылар белемнәрен сынап карау тикшерүләрен уздылар. Уже в 9 классах мы стараемся тестировать наших детей, передавая своих детей в другую образовательную организацию. Из этой образовательной организации дети приходят к нам. Мы создаем такие пункты проведения тестирования пробные, чтобы ребенок мог понять, каким образом происходит процедура. Шуңа күрә алар имтиханнар вакытында үзләрен нәрсә көткәненә әзер һәм сынау тапшырырга тынычрак киләләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Берәүләре ял итә, икенчеләре эшли. Хуҗалык җитәкчеләре белән киңәшмәдә балаларның җәйге ялы темасында кагылдылар. Алар өчен шәһәр яны һәм мәктәп яны лагерьлары үз ишекләрен ачты. Моннан тыш балык булмаганнар эшкә урнаша ала. Эш көне тулы булмаячак. Барсында алдагы материалда сөйләрбез. Шәһәр яны лагерьларында беренче сменалар инде ачылды. Моннан тыш 53 белем бирү оешмасы һәм 51 хезмәт һәм ял отряды базасында мәктәп яны лагерьләре эше оештырылган. При формировании заявок является процесс обеспечения путевками детей-участников специальной военной операции, а также детей, находящихся в трудной жизненной ситуации. Всего в 2026 году планируется организовать отдых и оздоровление 19 786 человек. Шолы мэрин Мәгдиев лагерьларда җәйге ял вакытында балаларның куркынычсызлыгына игътибарны юнәлтте. Посторонних лиц на территории летних оздоровительных лагерей быть не должно, это исключено. Допуск всех, кто желает увидеть своего ребенка, должен проходить в установленном порядке и по графику. Все эти моменты тоже нужно отработать. Они отработаны, годами уже отработаны. Балаларга шулай эшкә урнашу мөмкинлеге дә тәкъдим ителә. 3000 артык баланы эш белән тәэмин итү планлаштырыла. Эш көне 4 сәгатьлек булачак, айлык түләү 14 000 сумнан аз гына артыграк булачак. Эшкә урнашу мәгариф учреждениеләре, өстәмә белем бирү оешмалары һәм яшьләр сәясәте өлкәсе базасында каралган. Это приобщение к общественному труду, это возможности профориентационной работы. Много факторов, связанных с организацией летнего труда наших детей. Мы сами эту школу прошли в детстве. Балаларны эшкә урнаштыру өчен шәһәр бюджетыннан 38 миллион сумнан артык акча бүлеп биреләчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстанда озын яллар көтелә. Бу Россия көнен билгеләп үтү белән бәйле. Җомга 12 июнь ял көне булачак. Пәнҗешәмбе көнне 11 июньдә эш көне озынлыгы 1 сәгатькә кыскара. Кыска эш атнасыннан соң татарстанлылар 12-сеннән 14 июньгә кадәр ял итәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Хочешь новый iPhone или технику Apple по выгодной цене? В iStudio скидки до 25%. Акция до конца июня. И это еще не все. Стартовала iPhone-мания. Розыгрыш 100 айфонов. И при любой покупке ты получаешь гарантированный приз. iStudio. Торговый квартал и Sunrise City. 1-й этаж.